Дуслар келген жыр тыңларға, нинди жырларға, сізден бір жыр, бізден бір жыр, қара-қаршы жырларға. Жырлый ғалей, жыр күңіллеріні аша ол, бір шуларыны баса ол. Сәлем Қазан, сәлем апалар һәм абыйлар. Барығызда сәлемлейміз, қайырлы кешлер, исәнмісіз? Қайырлы кеш, құрметлі тамашашылар. Сізден бір жыр, бізден бір жыр деп біз концертімізні юққа ғына башламадық. Чөнки бүгін кеш давамында сіз рәхәтләнеп, яратқан жыршыларыңызның башқарған яратқан жырларына қосылып, жырлап отыра аласыз. Енді білгеніңізше бүгінгі концертіміз жырлаоке деп атала. Бұл караоке сөзі белән жырны қошқаш, менә шундай бір исем келіп шықты. Аңлайсыздар, еме, жыр караокеға. Қайсы қыздың барғаны бар караокеға? Қолыңызны көтеріңіз әле. Қайсы қыз ұятсыз? 80-90% халықның барғаны бардыр. Барғаны юқ ақырсы мында. Аңлашыла. Һәм енді бүгінгі концертіміз, менә жырлаоке концерті, дөрестен дә бірінші тапқыр гына қойыла. Шуңа күрә әйдәгез әле бір көчле итеп алқышлап алыйк. Алға таба да эшләсен бу концерт. Шулай бит? Нәкъ шулай. Күп сөйләгәнче бер күрүе яхшырак диләр. Шуңа күрә әйдәле бүгенге концерт тамашабызның принципын халық инде концерт барышында аңлар дип ышанып калабыз һәм рәхәтләнеп җырларлар дип тә ышаныйк. Концертыбызны башлап җибәрә популяр җырчы, сез яраткан җырчы Иркә. Сезнең алкышлар астында каршылык үзен. Каршылыгыз. Исәнме Казан? Кыр козларына ияреп, кире кай яннарыма. Назыга макрым ялгыз жаным килмире. Назларыңа ак сусадым назларыңа. Суга саган илдей. Юк кешем бу дөньяда. Назлы бөлүшүн синдей. Кишин ятсам, иртен кырсам, син генә уйларымда. Җаным диеп йөртә идең, күтәреп кулларыңа. Эй, ак сусадым назларыңа, суга саган килендәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы бөлүшен синдәй. Ак сусадым назларыңа, суга саган килендәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы бөлүшен синдәй. Şey bulsa da yalnızlıktan kızlanıp canım tuğma. Yaşatma beni bilmekte nazının şansına. Hey, ak susadım nazlarına, suğa sağan elindey. Yok bir kişim bu dünyada, nazlı bölüşün sindey. Ak susadım nazlarına, suğa sağan elindey. Yok bir kişim bu dünyada, nazlı bölüşün sindey. Ah susadım nazlarına, suğa sağan elindey. Yok bir kişim bu dünyada, nazlı bölüşün sindey. Ah susadım nazlarına, suğa sağan elindey. Yok bir kişim bu dünyada, nazlı bölüşün sindey. Nazlı bölüşün sindey. Hey! Бик зур рәхмәт.
Исәнмесез? Хәерле кич. Казанда яшәп ятучы хөрмәтле милләттәшләр, дуслар, килгән кешеләргә кул чабыгыз әле менә керәләр, әйдәгез. Утырышыгыз тизрәк. Концертны башларга бик җиңел түгел икән. Но бөтен свежий алкышлар минеке. Инде бүген җырлаука дип аталган икән безнең концертыбыз. Әйдәгез, караоке форматында киләсе җырымны сезнең белән бергәләп җырлыйк. Ышанып калам, бу җырны бөтен кеше беләдер дип киттек Карлыгачта. Хәбәрем юк. Балкон, без сезнең белән. Басудағы баласаны Иттер урман демейлер Синең шымыртай күзләрең төн йокысы бирмейлер Я бозлы суға саласың Я утта яндырасың Я күккә алып ұшасың Я ташлап қалдырасың Киттек, бергәләп Безнең инешнең янына Ояк кырган Карлыгач Карлыгачта хәбәрем юк Янымда син булмагач Безнең инешнең янына Ояк кырган Карлыгач Карлыгачта хәбәрем юк Янымда син булмагач Я бозлы суға саласың Я утта яндырасың Я күккә алып ұшасың Я ташлап қалдырасың Ауылы башындағы тауның Итәге тулы җиләк Төшемдә син актык атта Өстеңдә аппак күлмәк Безнең инешнең янына Ояк кырган Карлыгач Карлыгачта хәбәрем юк Янымда син булмагач Безнең инешнең янына Ояк кырган Карлыгач Карлыгачта хәбәрем юк Янымда син булмагач Hey! Бергәләп җырлыйбыз, киттек. Безнең инешнең Молодцы! Безнең инешнең янына Ояк кырган Карлыгач Карлыгачта хәбәрем юк Янымда син булмагач Карлыгачта хәбәрем юк Янымда син булмагач Ирке! Рәхмәт, Казан! Алкышлар. Әйдәгез, тагын бер тапкыр алкышлыйк. Иркә! Күп мәртәбәләр алтын барс премиясе лауреаты, күпләрнең яраткан җырчысы Ирке.
Молодец. Алиса, сен ихтибар иттіңме? Ирке қарлығаш түрінде жырлай, мында бір эт су құйынып жүрей. Сіз көрдіңіз бе, жоқ ма? Бұл специально башны қатырыр үшін ясалған нәрсе екен. Психологический уровеньде. Ихтибарлыкны сыный торган бер алымдыр мыгын. Ең қызығы бір кіші де бір нәрсе әйтмейме. Шол болуға тиіш. Әйдә, сүз башы Сөйләп безнең кетик. шүрәле иде, караокега кергәле. Менә шушы жырлаоке тапшыруы ул 2015 елның сентябрендә TMTV каналында старт алды. Һәм аның башлап җибәрүчесе, алып баручысы ул инде күпләрнең яраткан җырчысы. Кем? Әйе, нәкъ шулай Фирдус Тимаев иде. Әгәр дә дөрес булса, менә Фирдус берсендә сөйләп киткән иде, белмим дөрес микән, юк микән. Шушы тапшыру аркасында, шушы тапшыруда эшләгән вакытта ул үзенең группасына 3 гитарист тапкан, 1 юмор остасы һәм 4 биюче. Күз алдына китерә аласыңмы? Биючи жырлаокеда. Әйе, биючеләр дә килә. Син беләсеңме анда вообще ничек кастинг үткәрә Фирдус? Башта килә теге җырчы, катнашучы. Башта килә дә Фирдус кебек бии белсә, штамп куя да все годен әйдә. Бүтәнчә юк. Бер белмәгән әйберең юк синең. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге концертның алып баручысы, танылган татар радиосы диджее, TMTV телеканалы алып баручысы, шоумен Айрат Ильясов. Һәм инде шибәр, акыллы, шулай ук татар радиосы диджее Алиса Замалиева. Рәхмәт, хәзер алга таба концертыбызны Әлмәт егете Рамил Галимҗанов дәвам итә. Әйдәгез көчле итеп алкышлап каршылыйк үзен Рамил Галимҗанов. Әйдә. Слыбыз. Дусларым, дөнья бит ул табышмай. Яшәргә тырышабыз, табышмактан калышмай. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп турысыныга. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп турысыныга. Нинди матур дөньябызла, нинди якты көнебез. Тоеп бәхет мизгелләрен, җырлап тора күңелебез. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп турысыныга. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп турысыныга. Булсын диеп яшибез бит, булсын диеп янабыз. Үзебезнең артыбыздан якты юллар салабыз. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп турысыныга. Яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет шатлык, куаныштан, тормыш гөрләп турысыныга.
Durmuş gürlep dursunga Бик зур рәхмәт инде. Беренчедән исәннәрмесез? Әллә миңа бирәсезме? Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Кошап та калдым мин нәрсә әйтергә. Хәзер Әлмәттән үк килгәч инде тагын бер җыр башкарып китәсе килә. Бу җыр инде күпләребезгә таныш та җыр бәлки. Бергәләп, җырлап, моңналып утырыйк. Йөрәк ярам дип атала бу җыр. Кемнәр белән әйдәгез бергәләп әкрен генә. Яктылай аңа карап җимелди йолдызлар алар безнең төсле эшкерсез саф йөзле нур сибәләр сөйләшер yakın lakin yürek ara yazmağın bit birge balkırgan kükke kara ay hem yıldızının sağışı sızlana yürek yara Parat ay hem yıldızının sağışı sızlana yürek yara Sağışlanıp serleşe yıldız hem ay Jitmi kullar bik yırak oralar Barı tik birine sönmesin tik suyu Bu sağışlı suyu davalar yakın lakin yürek ara yazmağın bit birge balkırgan kükke kara ay hem yıldızının sağışı sızlana yürek yara kükke kara ay hem yıldızının sağışı sızlana yürek yara sızlana yürek yara sızlana yürek yara.
Бик зур рәхмәт. Рамил Галимҗанов. Әлмәт егете. Рамил кил тагын бер тапкыр әйдә баш иябез. Рамил Галимҗанов. Молодец, рәхмәт бик зур. Білгісәгіз, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар дип Син әйтик. радиода эшләгәч, хөрмәтле радио тыңлаучылар дип әйтмәкче булгансың. Нәкъ шулай, син минем тел төбеннән аңлап алдың. ТМТВ каналында баручы шушы Җырлауоке проектында гадәттә 3 конкурсант катнаша. Алар төрле музыкаль сынаулар узып, баллар җыйганнан соң ахырда бер җиңүче билгеле була. Хәмидә, менә рөхсәт итсәгез, нәкъ шушындый җиңүче белән сезне дә таныштырырга вакыт килеп җитте. Аның турында әзрәк сөйләп китәсем килә. Ул Оренбург шәһәреннән 3 яшьтән бирле җырлый башлаган. Башта музыка мәктәбендә укып, 2015 елда Казан Федераль университетын вокал бүлеген тәмамлаган. Китаплар укырга ярата, хыяллары белән уртаклашмый. Чөнки әгәр дә аларны артык кешеләр белән итә калса, ул хыяллар чынга ашмаска мөмкин дип саный. Девизы бер адымда артка чигенмәскә. Җырлауоке тапшыруының 16-нчы чыгарылыш җиңүчесе Рушания Мушарапова. Сезнең көчле алкышларыгыз. Каршы алыгыз. Хәерле кич. Әйре җырым, язның иң матур чәчәкләре турында булыр, зәфран чәчәкләре. Моңсу көзләр килеп җитте инде, саф чәчәкләр эчеп шиңделәр. Шиңмәде тик сары чәчәкләрем, алар миңа өмет бирделәр. Шиңмәде тик сары чәчәкләрем, алар миңа өмет бирделәр. Зәфран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, үтәләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәфран нинди матур моңсу көздә төсләрең, сиңа күзем карыймын да турала кайгыларым. Киләм әле зәфран яннарына, алар тиеш мине аңларга. Озакламый салкын кошлар килер, өметләрне күмеп карларга. Озакламый салкын кошлар килер, өметләрне күмеп карларга. Зәфран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, үтәләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәфран нинди матур моңсу көздә төсләрең, сиңа күзем карыймын да турала кайгыларым. Өметләрем кар астында калса, үлерләрме суыкта алар. Кышкы карлар җирләргә яуса да, зәфрәннәрем үлми калырлар. Кышкы карлар җирләргә яуса да, зәфрәннәрем үлми калырлар. Зәфран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәфран нинди матур моңсу көздә төсләрең, сиңа күзем карыймын да турала кайгыларым. Зәфран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәфран нинди матур моңсу көздә төсләрең, сиңа күзем карыймын да турала кайгыларым. Зәфран матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зәфран нинди матур моңсу көздә төсләрең, сиңа күзем карыймын да турала кайгыларым.
матур шеше. Рушания Мушарапова. Alkışlayımız, әйнәгіз қуатырақ. Эх. Қара әлі, Көз түшті бәлі. Көз түшті әзірек. Нәрсе? Рошане. Матур да енді, өзі шибер да енді, Нәрсе, Раушанияға иленіп продюсер болар едім дейсің бәлі. Yok енді Алиса менің башыма қамшақты шында әлінде идеялар келіп кетейін міне. Қарап тұрам да. Неге алай, иленген болулары, иленіп ешеулері ауыр мәлі уфтанған қияфет шығарасың? Ауыр түгіл, мен елендім енді қазір. Анса. Біріншіден, екіншіден мен бойдақ тұрмышың нәрсе екенін біліп қалдым. Иленген үшін нормально жүріштік. Дегенде мында. А менің бір иптеш малайым бар, ол бойдақ тұрмышың вообще нәрсе екенін де білмейші қалды. Нешегінде ол алай? Ол әнисінің қолынан сразу хатынның қолына келіп лекті. Білесің ме, менің тағы шундай бойдақлар турында ешкенім бар, емештір ки олар екі категорияға бөлінелер. Біріншілері оқырын, оларны тұтулары қызық түгіл, әкірім болғаштың. Әкіншілері керісінше бектіз. Олар артынан үлгіріп болмай. Міне келесі жүрші біз қойсы категорияға кірем екен, ансын енді өзіңіз қарарсыз, менімше ол бек тиз кішілер категориясына кіре. Сәхнәдә сіз яратқан, біз яратқан Мөнир Рахмаев. Шалымыз! Кішіра, филармония! Әйтерсіңлі көзге қарап, ұшташа кібік ешілік, көңілде болған дәртім, 18-дегі кібік. Әмин әлі еш, 30 толмаған, лекін 30-ға үйіріп қалмаған. Кешті бір шылмайым, 60 болса да, яша бір рәкет, достар болғанда. Әмин әлі еш, 30 толмаған, лекін 30-ға үйіріп қалмаған. Кешті бір шылмайым, 60 болса да, яша бір рәкет, достар болғаны да. Шайлы яшілігімні Хижі бәрісім келмей Еріп яшілік қортының Көздәшәрім тәгәрі Еріп яшілік қортының Көздәшәрім тәгәрі Әмин әлі еш 30 толмаған Лекін 30-ға үйіріп қалмаған Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғанда Әмин әлі еш 30 толмаған Лекін 30-ға үйіріп қалмаған Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғаны да Филармоника жүрейді Жозы барған яшілігімні Неше көп тұтарға Қышқыра мен яшілігіме Қошамаға тоқтарға Қышқыра мен яшілігіме Қошамаға тоқтарға Әмин әлі еш 30 толмаған Лекін 30-ға үйіріп қалмаған Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғанда Әмин әлі еш 30 толмаған Лекін 30-ға үйіріп қалмаған Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғаны да Давай, давай, давай! Кетті! Әмин әлі еш 30 толмаған Лекін 30-ға үйіріп қалмаған Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғанда Әмин әлі еш 30 толмаған Лекін 30-ға үйіріп қалмаған Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғанда Кешті бір шылмайым 60 болса да Яша бір рәкет достар болғанда Яша бір рәкет достар болғанда Яша бір рәкет достар болғаны да
Күбрәк, күбрәк! Браво! Рахат. Ва! Яра кете ата достар, бүгін енді шындай бек әбет концерт, жырлауы концерті. Хәзір мен жырлайым бек көңілі жырлы. Жырның есімі бола Эх күрәлі. Білесіз ме шыл жырны? Кім біле, қолар көтерізі, қолар балайым әлі. Рахмет, биш күш әйбет. Яра кете ата достар, бек көңілі жыр. Эх күрәлі, бірге жырлайбыз. Алқыштар, кеттек. Балкон әйде бірге жырлайбыз, яғын кеттек. Эх күрәлі! Әйде филармония! Қыздар шындаймыз ба? Шындай нормальный шындай. Әйбет, әйдек, сөйтек. Эх, күрәлі! Әнә ул килә, йылмайып көлә, сықыланып қараған һәр бір күзгә. Куеп бедре шәшін назлы сыйпап, бар дөньяны үзенә жәлеп итә. Эх, күрәлі кызның бір дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәлі кызның бір дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Әнә ул килә, күңел сөйенә, сөйеп бағар дейіп үміт итә. Білсәң иде шибәр шул қарашың, күпләрнең йөрәгенә сир итә. Эх, күрәлі кызның бір дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәлі кызның бір дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Hey! Давай, давай, давай! Әнә ул килә, атлап өлгерә, біз жырлаған дәртле матур көйгә. Нешкә нәзік билен шақ ойнатып, егеттер күңелен җилкендерә. Эх, күрәлі кызның бір дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәлі кызның бір дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Ой, нинди шибәр юктыр сиңа тиңеләр, нурлы йөзең сөеләшә. Көчлерәк, көчлерәк! Мөнир Рахмаев! Рәхәтләнә. Нишисің сен? Филармония күбрәк, алар мине бик яраттылар, күбрәк! Ул суына тирләгән иде бик каты. Кайшан китер микән инде бу дип алкышлыйлар сиңа, Мөнир. Әйдәгез, тагын бер тапкыр шакырыйк үзен, Мөнир Рахмаев! Эй! Малай! Мөнир Рахмаев! Күп энергия кешедә. Мөнир, все, кайт. Монда апалар вообще не понимают, что происходит. Жырлаганда өлгереп булдымы соң артыннан? Иң кызыгы минемчә бүген шундый уникаль көн. Мөнирнең хотя бы бер җырның сүзләрен Аллага шөкер укып чыктык. Нәрсә турында җырлаганы аңлашыла хотя бы. Шулай Минем күз жыр- йөртеп булса да. Бер нәрсә білмеймін, мен аны вообще аңламыйм.
Білесізім? Айрат, білесің, бірге иқтибар етті. Мінер не үшін шыға. Шынки міне алғы рәтті отырған шушы қыз біріншісінде алқышлады, екіншісінде, үшіншісінде алқышламады. Шуңа көрі, өшетіп шыға маха, шолай концерт бойы? Шуға. Шуңа көрі де мінер шыққаншы бірінеген алқышлап ал да біз давам етеміз. Болды. Алады, мінер бұл сиңа еді. Рәхмет. Міне білесің ме, келесі жүрші турында сөйлей башлар алдынан бір көз салып кетесі келе. Бұл жүрші дұрыстан да міне шыққан вақытта ненде караоке турында сөз барырға мүмкін. Алардың ол вақытта кассеталы магнитофонлар да болмаған. Міне шиста баянға мотор етіріп жырлап ергендер. Анар енді шушы кассеталы магнитофонлар барлыққа келген, синтезаторлар, аудиокассеталар, шыбықсыз микрофонлар һәм караоке. Әлі шуны да айтырға керек. Міне шушы шығашақ жүршібіз татар эстрадасына бірінші болып аудио язмада, яғни аудиокассетта өзінің жырларын тәқдим еткен ең бірінші жүрші. Бик әйбәт болған бұл. Шәп. Бапшы шәп. Әйләңіз өзін шақырық, бұл Мінернің яратқан няшка деп ертейін оларны. Мая хам дуняшка дей. Алар концертта енді, мәшкелелер полный. Қаршалабыз өзің Татарстанның халық артисті Хамдуна Темірғалиева. Алқышлаймыз. Qarın iskan jili bilen Belmiysen bit hallerimde Sinin eşkin üzülüm Belmiysen bit hallerimde Sinin eşkin üzülüm Sigartime başı büdüreşeş Ukkeleme yüpmegeş Sigartime başı büdüreşeş Zor rahmet. Zor rahmet, hürmetli tamaşaçılar. Kol çabuğunuzga qaraganda yaz kelgeni görünüp tura. Dertlengensiz. Men de yaşarıp göreyim. Ana gördünüz mü? Benim aldan çıkış yasadı. Tege. Benim mehabet. Soңғы vaqtda taup aldım bit. Galine taşlap kaldırıp ben ürüne elektirdim. Mısır şayarı elbette. Rahmet жылайтып қаршылғаныңыз үшін, hürmetli tamaşaçılar. Indi siz bilgen
рәхәтләндереп сез җырлый торган җырыбызны җырлыйбыз. Киттек. Бергә җырлыйбыз. Dalı birisi, dalı birisi, dalı birisi dallarda. Dalı birisi, dalı birisi, dalı birisi dallarda. Sandığa şiveydim sayra, sigen yarım baylarda. Sandığa şiveydim sayra, sigen yarım baylarda. Sandığa şımışasın mı gittiğinde güllerin. Sandığa şımışasın mı gittiğinde güllerin. Senin yanına varıp bayta herkende güllerin. Senin yanına varıp bayta herkende güllerin. Akırın isken zilsilgide ağaydın komşuların. Akırın isken zilsilgide ağaydın komşuların. Kim ayrılmış sular bilmi bayralı sağıcıların. Kim ayrılmış sular bilmi bayralı sağıcıların. Ağaydınlar dulkınlana, dulkınlana, kımlana. Ağaydınlar dulkınlana, dulkınlana, kımlana. Basıp sayrar dolısınsa sandık açta dulana. Basıp sayrar dolısınsa sandık açta dulana. Mağalık işte Dalyanı garbon kimler oynatır indi. Mağalık işte Dalyanı garbon kimler oynatır indi. Sen bulmağa aşkıverimde kimler yuvatır indi. Sen bulmağa aşkıverimde kimler yuvatır indi. Garbonunu tartı buyuna vurlarga mingende de. Garbonunu tartı buyuna vurlarga mingende de. Ontasın yok ölgende de, gürlerga kirgende de. Ontasın yok ölgende de, gürlerga kirgende de. Gürlerga kirgende de. Татарстанның халық артисті Хамдуна Темірғалиева. Alkışlar. Рәхмәт, рәхмәт. Сәламәт булыгыз, рәхәт яшәгез. Әлі Мөнир Рахмаев белән бергә концертларга барып кына кайттык. Хамдун апага бер хат килгән, бергә матур гына җырлап чыктылар да, Мөнирнең эшләпәләре темасына кереп киттек. Кара эшләпәңне күрдек, кызылы да күренә. Мөнир белән җырлый башлагач, яшәргән бит Хамдуна. Хамдуна Темірғалиева. Tagın bir 10 yaşka yaşardım bu şiirlerden sonra. Яз җитте, мәхәббәт уянды. Yürekке kilip kodaldı. Мөнир, мен әйтәм, Мөнир молодец, име? Башта Венера апа белән җырлый башлаган иде. Хамдун апага күчте. Әлфия Авзалова качып ята ди уже хәзер Мөнирдән. Килеп җитмәсә ярар дип. Яра икесенә дә уңышлар теләп калык, һәр даим шулай алкышларга аларны күмеп торсыннар. Ә без дәвам итәбез үзебезнең. Әйе, без дәвам итәбез җырлау концертын. Чыгачак безнең сәхнәгә Алина Даутова. Каршы алабыз, әйдәгез. Сөюләрем бәхетемә түгел, үкенергә
yürekkeyim seskenipler gide kerekmisin degen sözüngene kerekmisin desin kerekmisin kerekmewim bilem özümde tege yürekne nişe giredimsin senden başka yaşay bilirge Kirek misin desin, kirek misin, kirekmewim bilem özümde Tigi yürekle nişe giredimsin senden başka yaşay bilirge Tigi yürekle nişe giredimsin Ömür boyu sigen yürek bidul Mizgilge de tıngı bilmedi Bari seni sevgine seni Anlar miken sime digenine Kirek misin desin, kirek misin Kirekmewim bilem özümde Tigi yürekle nişe giredimsin senden başka yaşay bilirge Kirek misin desin, kirek misin Kirekmewim bilem özümde Tigi yürekle nişe giredimsin senden başka yaşay bilirge Yürekne nişik iradimsin Ümidimni joyup bulamazsın Düzülmegen tugel düzülgen Yürek mina kirek midir de ol Duysa ger seni süyüde Kirek misin desin kirek misin Kirekmewim bilem özümde Tigi yürekle nişe giredimsin senden başka yaşay bilirge Kirek misin desin, kirek misin Kirekmewim bilem özümde Tigi yürekle nişe giredimsin senden başka yaşay bilirge Tigi yürekle nişe giredimsin Рәхмәт бик зур дуслар. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле. Казан каласында яшәп ятучы, авыллардан, районнардан килгән безнең яраткан тамашачыларыбыз. Рәхмәт сезгә. Җылы алкышларыгыз өчен. Әлеге җырлаган җырым кирәкмисең дисең дип аталды. Яраткан кешеләрегез сезне яратсын иде. Кирәкмисең дигән сүзләрне ишетергә бер дә язмасын иде сезгә, дуслар. Ә хәзер адаштым дигән җырымны бергәләп җырлыйк әле. Сүзләрен карап, бергәләп җырлап, бәйрәм итеп утырыйк әле, дуслар. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелем тулганга, син читтә булганга. Яман су иттең дә
Күркіме ердің ме, әрнісін уянсын, сарғайсын дейдің ме? Яман су иттің де, кеттің қай ақларға, ялғызым қалдым мен хәтире сақларға. Яман су иттің де, кеттің қай ақларға, ялғызым қалдым мен хәтире сақларға. Çıktı basılı jil, şanıma da kızındı. Yazda ökünüp yine, unuttun mu sen beni? Yaman su ittin de, gittin ayaklarga. Yalğızım kaldım ben, həddirə saklarga. Yaman su ittin de, gittin ayaklarga. Yalğızım kaldım ben, həddirə saklarga. Birgelep jırlayız ha? Yegirdim uramga, adaştım buranda. Tüngelen tulğanға, sen şitte bulғанға. Yaman su ittin de, gittin ayaklarga. Yalğızım kaldım men, həddirə saklarga. Yaman su ittin de, gittin ayaklarga. Yalğızım kaldım men, həddirə saklarga. Yalğızım kaldım men, həddirə saklarga. Yalğızım kaldım men, həddirə saklarga. Алина Даутова. Рахмет, Виктор. Тағы бір тапқыр күшті үйді алқышлайық. Алина Даутова. Менә шулай Алинага алкышладылар. Хәзер әйдә әле безнең иганәчеләребезгә, спонсорларыбызга да алкышлап алсыннар. Уқы башта. Киттек. Юник матурлык салоны һәм стильле кием бер урында шибәр булу авыр түгел. Моның өчен барысын да эшлибез. Кил, Курская рама 27-нче йорт. Татар радиосы милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртә яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. 105 FM яхшы кәеф бездән башлана. TMTV Татар музыкаль телеканалы иң якты, иң сыйфатлы бөтен татар эстрадасын күрсәтүче шәп канал TMTV. МТС, Летай ТВ, Тателеком, Билайн ТВ, Ростелеком, Пашинформ, Связь, Уфанет, Оникс, Зеленодольск, Дом.ру операторларынан сіз әлеге каналны тоташтыруны сырый аласыз. Каналны tmtv.online.ru сайты арқылы онлайн қарарға да була. Ул сездә булырга тиеш, барыгызда да булырга тиеш. Шулай ук мәгълүмати партнерларыбызга рәхмәтләребезне белдерәбез. Нихәл кызый, хатын-кызлар һәм башкалар өчен өр-яңа газета. Һәр йортның үз тишеге, үз тишекнең үз йорты булырга тиеш дигән кебек, Тишек газетасы иң кызыклы газета. Казан телерадиокомпаниясы чынлап объектив, заманча һәм динамик. Нәкъ син теләгәнчә. Интертат порталы кызыклы хәбәрләр барысы да бер сайтта. Дуслар, шуның белән шул әйдәгез бер көчле итеп тагын алкышлап алыйк. Барысына да һәм инде шушындый көчле алкышларга күмеп, безнең киләсе җырчыбызны да чакырырга вакыт килеп җитте. Каршылыгыз сәхнәдә Алсу Әбелханова. Алкышлыйбыз.
айтама. Сен шаттылығым, қуанышым, бірден бірім. Сенің үшін яшым балам, бұл дүнияда. Сәлемет бол балам, ғұмырлі бол балам. Ақыллы бол, тауфиқлы бол, бақытлы бол балам. Сәлемет бол балам, ғұмырлі бол балам. Ақыллы бол, тауфиқлы бол, бақытлы бол балам. Nazlı gülüm bəxət quşum, dayanışım. Xudayımdan uzun ömür sina sorayım. Gaylə bəxəti balam, sina dileyim. Barlı ötsün iyili silin, durmuş yolun. Selamet bul balam, ömürlü bul balam. Akıllı bul, tevfikli bul, bəxətli bul balam. Selamet bul balam, ömürlü bul balam. Akıllı bul, tevfikli bul, bəxətli bul balam. Sen bulğanğa min köşülümün bu dünyada. Ağırlıqqa hiç bir işmi alğa baram. Yaktı yıldız benim için, жылы quyosh. Bəxtimning eng zo'risi sen bit balam. Salomat bo'l balam, umrli bo'l balam. Aqlli bo'l, tavfiqli bo'l, baxtli bo'l balam. Salomat bo'l balam, umrli bo'l balam. Aqlli bo'l, tavfiqli bo'l, baxtli bo'l balam. Selamet bul balam, ömürlü bul balam. Akıllı bul, tevfikli bul, bəxtli bul balam. Selamet bul balam, ömürlü bul balam. Akıllı bul, tevfikli bul, bəxtli bul balam. Akıllı bul, tevfikli bul, bəxtli bul balam. Бик зур рәхмәт, изәнмәсез, хәерле кич, хөрмәтле дусларыбыз. Сез әле генә минем өр-яңа җырымны ишеттегез. Мин әле беренче мәртәбә генә башкарам. Башкирияда яшәүче композитор Флюра Шарипова сүзләре һәм кие «Бәхетле бул балам» дип атала бу җыр. Һәм инде танылган җырларга килгәндә, инде бүген минем сәхнәгә беренче адымнарымны ясап чыккан җырымны сайлап алдылар һәм мин аны бик яратып башкарам. Сезгә дә таныштыр дип ышанам. Мәхәббәтнең соңгы төне дип атала. Әйдәгез, бергәләшеп җырлыйбыз. Инде мин аның сүзләрен әз генә онытып та бетердем. Бераз сезнең белән бергә карап та җырлармын. Миңа булышыгыз. Әйдәгез. Мәхәббәтнең соңгы төне, мин яратмыйм сине, ә син мине. Безнең сөю инде күптән киткән, аерылырга вакыт җиткән. Бергә мәхәббәтнең соңгы төне, ул бәхетле идер сине, миңа бәхет бирер яңа барым.
So'nggi muhabbatning sen baxtli, men baxtli, suyugina ketdi bizdan bari. Muhabbatning so'nggi tuni ul baxtli der seni, menga baxt berir yana bari. So'nggi tuni muhabbatning sen baxtli, men baxtli, suyugina ketdi bizdan bari. Bugün muhabbatning so'nggi tuni, kim yar etar ekan hazır kimni? Baxt ali bizni shiddan ko'zli, yurak shiddan paranizli. Muhabbatning so'nggi tuni ul baxtli der seni, menga baxt berir yana bari. So'nggi tuni muhabbatning seni baxtli, meni baxtli, suyugina ketdi bizdan bari. Muhabbatning so'nggi tuni ul baxtli der seni, menga baxt berir yana bari. So'nggi tuni muhabbatning seni baxtli, meni baxtli, suyugina ketdi bizdan bari. Muhabbatning so'nggi tuni, men baxtli, sen baxtli. Muhabbatning so'nggi tuni, so'nggi tuni. Bugün muhabbatning so'nggi tuni, izlanik biz ayda g'ayiblarni. Ayrılgan indi hazır uylar, birge yürgen sokmaklarda. Muhabbatning so'nggi tuni ul baxtli der seni, menga baxt berir yana bari. So'nggi tuni muhabbatning seni baxtli, meni baxtli, suyugina ketdi bizdan bari. Muhabbatning so'nggi tuni ul baxtli der seni, menga baxt berir yana bari. So'nggi tuni muhabbatning sen baxtli, men baxtli, suyugina ketdi bizdan bari. Muhabbatning so'nggi tuni, men baxtli, sen baxtli. Muhabbatning so'nggi tuni, so'nggi tuni. Muhabbatning so'nggi tuni, men baxtli, sen baxtli. Muhabbatning so'nggi tuni, so'nggi tuni. Алсу Әбілханова. Әйдәгез тагын бер тапкыр алкышлыйк Алсу Әбелханова. Қызыл матур күлмәгенә дә алкышлыйк әле. Davam итәбез үзебезнең концертыбызны һәм сәхнәгә хәзерге мизгелләрдә бу парны инде сез бүген күрдегез. Димәк, әле күптән түгел генә чыкканнар, без менә аларны яңадан инде хәзерге минутларда чыгыш ясарга чакырырбыз. Ул да булса сезнең һәм безнең яраткан парыбыз, Татарстанның ат казанган артистләре Динә һәм Рафаэль Латыповлар. Hayırlı kеш dostlar, тагын бер тапкыр. Матур язлар белән сезне. Minем par kanatım,
Tayanışım ömür yoldaşım. Kullar kulda Dinlerinde bısın Ömürlerim Sensiz uzmasın. Yasın kıday ömür boyu senin Janjalını duyup yaşarga. So'nggi suluşuma Kader siman birden birim deyip deşerga. Yasın kıday ömür boyu senin Janjalını duyup yaşarga. So'nggi suluşuma kader siman birden birim deyip deşerga. Gözlerine Arımını yaratıp Sen bit benim bütün ümidim. Süyüvelen uzap ömür yolun Bulsaydı her şak bir bütün. Yasın kıday ömür boyu senin Janjalını duyup yaşarga. So'nggi suluşuma Kader siman Birden birim deyip deşerga. Güne sütülü güzeler İrimlerin tatlısın Civansın sen ihlas yüreğine Kıyaş nurun aynı yaktırsın. Yasın kıday ömür boyu senin Janjalını duyup yaşarga. So'nggi suluşuma Kader siman Birden birim deyip deşerga. Yasın kıday ömür boyu senin Janjalını duyup yaşarga. So'nggi suluşuma kader siman Birden birim deyip deşerga. So'nggi suluşuma kader siman Birden birim deyip deşerga. Birden birim deyip deşerga. Rahmat dostlar, rahmat. Birinchidan zo'r rahmat. Karaokeda, ya'ni kini tanib bilganda bo'lishganingiz uchun, jingga ko'targaningiz uchun zo'r rahmat sizga. Endi ikkinchidan kelganda, bugun chin ma'nosida bu yangi proyektda qatnashishimiz bilan biz bek baxtlimiz. Bizga bu proyekt bek yaqin. Ham shunga ko'ra hozir sizga tanish bo'lgan bir jirni taqdim etamiz. Bu jirni yillar oldindan biz endi mana ko'pdan jirlaymiz bu jirni. Mana Canım deb atalgan jir u. Canım demekten bilishlar bormi bu jirni yo'qmi? Canım deb shunda bara. Canım demekten hozir bir chaqni to'yga bordik da shulay. Bir o'tirib bastida endi bu jirni jirlagandan so'ng söyley. Mana de mendi xotinga de g'imir bari canım deb aytib yashayim de. Mana jonni jonga berib yashadik de. Motor yashaymiz Allohga shukr de. Ammo lekin de bilasizmi de. Mana de bugun tish kirdim ya, tish ko'rdim de. Tishimda de menga de Azrail keldi. Azrail keldi dedi. Hozir de eshik shaqaydi. Eshikni ochdim, chiqdim da endi de hozir tishimda aytam de. Narsa kerak? Nega kelding deb aytam de. Nega keldim? Joningni olirga keldim deb aytadi.
Хәзер дип әйттем дә ди төшемдә, чаба кирдем дә ди, хәзер чыгарам дип әйттем дә ди, хатынга әйтәм ди. Бар, җаным чык, сине чакыраларында дип әйтәм ди. Әле ярый төшкенә булган без әйтәбез, инде булмаган. Менә шуңа күрә, әйдәгез әле хәзер шушы җырны бергәләп җырлыйбыз. Сез булышсагыз, җаным, җаным. Сүзләре экранда. Әйдәгез мин сезнең яныгызга чам, бергәләп җырлыйбыз. Сезнең белән рәхәт. Жаным, син булмасаң мин дә була алмамын. Күзләреңә багып, кулларыма алып, падишаһың була алмамын. Жаным, мин булмасам син дә була алмассың. Былбыл кошлар булып, миннәремә кунып, моңлы җырлар суза алмассың. Мәхәббәтсез генә яшәп булмый. Бырма аның юллары. Бырма юллар китә түгел. Көчле мәхәббәтнең куллары. Тук-тук итеп тибә йөрәк. Син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм. Сине генә җаным яратам. Озан бергәләп. Жаным, мин булмасам син дә була алмассың. Былбыл кошлар булып, миннәремә кунып, моңлы җырлар суза алмассың. Жаным, син булмасаң мин дә була алмамын. Күзләреңә багып, кулларыма алып, падишаһың була алмамын. Сөйләсез генә яшәп булмый. Сөйләрдә бакча гөлләрен, утларына салып ялкыныңны да яндырмый бит сөю көннәрне. Тук-тук итеп тибә йөрәк. Син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм, сине генә җаным яратам. Ай, молодцы! Эха! Опа! Егетләр, кызлар бергәләп. Кабатлана, тук-тук дип. Киттек. Тук-тук итеп тибә йөрәк. Син диеп ататам. Сине генә сөям, сине генә көтәм. Сине генә җаным яратам. Мәхәббәтсез генә яшәп булмый. Бырма аның юллары. Бырма юллар китә түгел. Көчле мәхәббәтнең куллары. Бергәләп. Зур рәхмәт сезгә, дуслар. Барыгызга да. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Без яратабыз сезне, Казан. Динә һәм Рафаэль Латыповлар. Динә һәм Рафаэль Латыповлар. Тагын бер кат исәнмесез, тагын бер кат хәерле кич. Үзегезгә үзегез бер көчле итеп алкышлап алсагыз, бик әйбәт булыр иде. Әйдәгез, сезнең кәефләрегезне беләсебез килә. Әйдәгез, бирегез безгә энергия, Мөнир әйтмешле. Әйдәгез, тагын бер тапкыр хәерле кич.
Devam etirmiz değil mi? Әйдә, devam etик. Жырлауки деп аталған. Айтам, Исемен саташып ұнаттың әйтмейм екен. Саташып әйтмейм екен деп қорқып кеттім. Жырлауки деп исемленген концертіміздің икенче өлешін башлап жибәрербез. Һәм сезнең каршыгызга чакырам мен бик тә матур тавышлы егетебезне. Ул да булса, Илназ Минвәлиев. каршы алабыз үзен. Bayramlar bilen barıgısına. Sen sağlık yaz bayramları bilen. Dilim sizge dilim dostlar. Barı dikizge tilek. Tırmışığı jingil varsın. Yakınlar bu sırtırek. Yaşigelle şu jirde. Ustatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun. Tezin Muhammed izgede. Yaşigelle şu jirde. Ustatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun. Tezin Muhammed izgede. Bizi getirlek gadiler, bizi getirlekler dilik. Mizgil bulgan bu dünyanı, yaşavne kadrin bilik. Yaşigelle şu jirde, tustatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun, bezin Muhammed izgede. Yaşigelle şu jirde, tustatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun, bezin Muhammed izgede. Alkışlap turgan jigitlerimizge. Tuğanlar bulsa yanında, dostlar bulsa zor direk. Ağırlıklarda sizinle yaşave jiyellerek. Yaşigelle şu jirde, dostatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun, bezin Muhammed izgede. Yaşigelle şu jirde, dostatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun, bezin Muhammed izgede birgele. Yaşigelle şu jirde, dostatu bulup birge. İkunguşlar yoldaş bulsun, bezin Muhammed izgede. İkunguşlar yoldaş bulsun, bezin Muhammed izgede. Hayırlı kez, hürmetli tamaraşçılar, hürmetli bizim kazanımız konakları, apalar, abiler, hem başka kişilerimiz. Yine ağırgan yerden teriltesi Allah'a şükür yarısız var. Bir nendi ağır da sizin mekanında çıkkaş. Kilgende tamak çoğuyu, mene aşağıda çıkkaş. En eybet davalanu, jırşı için sakna deyip zirayagın etmegenler. Bek zor rahmat, şunday matur kişiye kelip oturganınız için. Elbette endi bizge şunday жылы alqışlarınız bilen bizge yaşarga umtuluş berganiniz için elbette hürmetli tamaşaçılar sizge Allah tağala rahmeti yağsın dep kol çaptırayım el özünüzge. Rahmat sizge. Balkonlar bugün sülpen işeptir. Siz şakmet turguzar, balkonlar bütüne işitilmey. Balkon! Rahmat hürmetli tamaşaçılar. Elbette endi izgi tilekte bulayık, izgi tilekte kalayık, hem yardımlaşıp bir-birimizge yaşarga yazsın. İkilesi jırım da şunu turuda jırlap oturasız, ekranға çıkacak. Sizin bile birge jırlarımız bu jırını. Çünkü sizsiz bu jırını jırlap bitirip bulmayı tamak şu bayrak. Eydegіз kettik. Yardımlaşıp yaşayık, hallerini bilişip.
Hürmetli tamaşlar eydəgiz. Kızlar kullarını kütələ barımız eydəgiz. Ələ kızlar yok mu da? Kızlar. Siz kızlar tübülmələr. He? Oca kız tübül da. Öyle. Hey, güzel kara. Koya bana bu. Hey, kızlar. Tuğanlarım, büyük dostlarım var. Yaşayışın ağlar yuhanış. Tuğan haklar dostluk saklar. Tatlı yaşavları kuvanır. Tuğanlıktan dostluk şunday bolsun. Eşkirsizlik tutsun. Canlarga yerdemleşip yaşayıp hallerine belişip direk buluyağır zamanda. Tuğanlıktan dostluk şunday bolsun. Eşkirsizlik tutsun. Canlarga yerdemleşip yaşayıp hallerine belişip direk buluyağır zamanda. Kurmayayım kullarını balkon. Heyyenetli yürek kabul etmeyi Rencide o her bir gününe Aralarda hisler sabulğanla Dostlar bilen yaşav künüllü Tuğanlıktan dostluk şunday bolsun Eşkirsizlik tutsun Canlarga yerdemleşip yaşayıp hallerine belişip direk buluyağır zamanda. Ayrat İlyas'ın tacırlı bizim bilen. Hey! Bir de karaylar. Hep! Büyükler karaylar. Bol çapsağız bu şekilde büyük bir tek hazır. Možut. Zamanaga sıltap durmuş halin Malartından kumik vaklanır Hırır bulik saf küngeli Yaşamazga yine zorlanır Tuğanlıktan dostluk şunday bolsun Eşkirsizlik tutsun Canlarga yerdemleşip yaşayıp hallerine belişip direk buluyağır zamanda. Tuğanlıktan dostluk şunday bolsun Eşkirsizlik tutsun Canlarga yerdemleşip yaşayıp hallerine belişip direk buluyağır zamanda. Yerdemleşip yaşayıp hallerine belişip direk buluyağır zamanda. Direk buluyağır zamanda. Arimbur jigiti, Dildan, Şüpreli jigiti, İlmaz Hafizi. Ilnaz Minvaliyev. Hamanın gitaristi, payanisti. Alkışlayız. Zo'r rahmat sizga, bayramlar bilan sizda. Rahmet. Tag'in bir taqir alqishlik Ilnaz Minvaliyev. Qotiroq edingiz, qotiroq alkışlayız. Neshiysan? Onda Ilnaz'ның матур тавышына да алкышладылар, şu sarı tistegi bik матур keştümüne de alkışlar degендер. Senin galstukka da alkışladık mı? Mening galstuk alışındı, mine Alisaның күлмәге alışındı. Mine хатын кыз белән спортлашу бик авыр. Мәйтәм, әйдә инде шу бер генә костюм белән генә чыгыш яса. Юк, мен бит аны алып килдем, аны да күрергә тиешләр. Әдәк алкышлап алыйк әле минем күлмәккә һәм Айрат Ильясовның галстугына. Мен әйтәм, Алиса, мен икенче костюм алып килмәдем, шул костюмның галстугы гына бар икенчесе. Шуңа күрә галстук кидем дә чыктым әле. Как будто яңа костюм име, шулай бит? Рәхмәт. Демәк, дуслар, каршы алыгыз Җырлауоке проекты резиденты Рәфкать Җәләлетдинов.
martesilik güzeler Mama sulana Niler uyliysız Sizini görsem Tabalmayım süzeler Şayar ola Bugün uğranısın Sizini görsem Tabalmayım süzeler Güngelimde Aman barışıysan Uçak güzeler, dingiz sema güzeler Yalkın bilen, nige uyliysın Sular sipsem deli yalkın süner Şayar ola, bugün uğranısın Sular sipsem deli yalkın süner Şayar ola bugün uğranısın Gülşe şekle Jidem saylap kına Şeşeklerini Jidem al suğa Şul şeşekler Sile birer sina Yüreğimini Seyyar suğa Şul şeşekler Sile birer sina Yüreğimini Seyyar suğa Yüreğimini Seyyar suğa Жирлауоке проекты резиденті Рәфқат Жәләлетдинов. Рәфқат Жәләлетдинов. Қара нешік дүрләп алқышлайлар, ә? Субханалла. Bütün biletlerini туғаннары сатып алған бұғай. Рәфқат Жәләлетдинов. Яратtılar, ушаттылар. Бігебет. Рәфқат ақыллы малай ол. Еш болуына қарамастан Субханалла. концерт алдынан келді де айрат мені 3 тапқыр шығарасың әлде 500 сум ақша берген е. Шуңа күрә былай алқышлар ол. Шул. Алисе бір ойлап тұрдым дейме, менә безнең илдә бір кеше бар шундай. Аны бір қашан қунаққа шақырмыйлар күршеләре. Ул аның күршеләре бір қашан ремонт ясамый һәм бір күршесе дә аның караоке җырламый. Кем инде ул шундый куркыныч кеше? Николай Валуев. Мискет. Әмрә безнең чиратта сәхнәгә чыгарга җыенучы җырчы кызыбыздан күршеләре бик канәгатьти. Китәле. Чөнки аларны җырлап уята, җырлап йокыга яткыза ди. Стена аша әлбәттә, гастрольләрдә булмаса. Сүз кем турында бара, аңлыйсыңмы? Аңлыйм. Каршалык үзен сәхнәдә Айгөл Рәхимова. Алкышлыйбыз. Хәерле кич, кызлар!
Яратам деген буласың сүзлер генә түгелме Үтәли пыяла түгел күреп булмый күңелне Күреп булмый күңелне Булмас дип мәхәббәттән Бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә Йөрәгем яралары Булмас дип мәхәббәттән Бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә Йөрәгем яралары Тормышымда bir aldanғаш ышанышым қалмады Йөрәгемнең эшкә кылын синең күзләр яулады Синең күзләр яулады Булмас дип мәхәббәттән бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә йөрәгем яралары Булмас дип мәхәббәттән бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә йөрәгем яралары Aşkın istep sin kabızdım Yaşırıngan hislerini Güzel şeşke yazlar idin Köngülümdeki kızlarını Köngülümdeki kızlarını Bulmaz dima мәхәббәттән Бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә Йөрәгем яралары Булмас дima мәхәббәттән Бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә Йөрәгем яралары Булмас дип мәхәббәттән бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә йөрәгем яралары Булмас дип мәхәббәттән бернинди давалары Бәхетем белән күмәләдә йөрәгем яралары Бәхетем белән күмәләдә йөрәгем яралары Йөрәгем Бик зур рәхмәт, хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Киләсе җырыма килгәндә, ул җыр белән беренче тапкыр сәхнәгә чыктым. Миңа син бар, сиңа мин бар. Төп түгәрәк дөньябыз дуслар. Китик бергәләп Уфтаным гомер язымның чәчәкләре сулса да, әнкәемне хәтерләтеп чәчләргә чалкынса да, гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак кыябыз. Миңа син бар, сиңа мин бар, түгәрәк дөньябыз. Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак кыябыз. Миңа син бар, сиңа мин бар, түгәрәк дөньябыз. Uşaklar kuşuksımda salkınıda Biz biteri sürünmegənlər ikibizdə yolqınıda Ömürlərinin kızı şitti altın yapraq kıyabız Miңa sin var, siңa min var, tüptü gerek dünyabız Tatlıdan tatlı мәхәббәт язган безнең язмышка Нишләр иде бу дөньяда бәхет шатлыктан башка Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак кыябыз Миңа син бар, сиңа мин бар, түптү гәрәк дөньябыз Гомерләрнең көзе җитте алтын яфрак кыябыз Миңа син бар, сиңа мин бар
yaprak kıyabız Mina sen var sina mini var tüttü gerek dünyabız Gımmerlerini kız ışıktı altın yaprak kıyabız Mina sen var sina mini var tüttü gerek dünyabız Gımmerlerini kız ışıktı altın yaprak kıyabız Mina sen var sina mini var tüttü gerek dünyabız Mina sen var sina mini var tüttü gerek dünyabız Tüttü gerek dünyabız Hımbırlarımın kızı şitti altın yaprak kıyabız Mina sen var sina mini var tüttü gerek dünyabız Aygül Rahimova. Bigzir rahmet Mana shulay kulmagin fonuna to'g'ri keltirib durust saylagan o'g'izim, deymi? Матур күлмәк бит бу. Айгөл Рахимова. Айгөл Рахимова. Рахмат Айгөл. Менә бу абыең вообще шатланып утыра. Botu ko'ringachdir endi. Atiga bir uyalib qo'ydi. Теге абыең зато шатланмый вообще. Uyaldi endi. Yarar, aytaylik mana biz shu karaokelar tarixina biz ko'rsak, eng birinchi karaoke barlar Yaponiyada poyezd vagonlarida borliqqa kelgan. Ну, teге kishilar yashay turgan yerdan chitterak bo'lsin uchun ortiq qoti tovushlar kelmasin uchundir endi mug'ayin. Endi yaponlar da bizning kebek шул түні bo'yi рахатланып, qishqirib chiqib, jırlashib yurga bek yaratалар бит. Bilasizmi sen shuni yo'qmi? Qo'yim bilasizmi sen yaponlar turida shuni qadar. Ну, менә bir yapon do'stim aytdi. Kim endi u? Ana Rushamao kim әле ул Kiramutino. Ya'ni sof tatar tilida Ruslan Kiramudinov. Qarshi olasiz. Daimina seni yerleştirgen nasip edip ösetingen Yine de seni sesi yaşı olmam kebek olma bir düğüm minen Soğığında havadı yanlarga faydam sina torda güngelen Torma şımırı bize biyemlerdir bir durur seni bit dinsiz bir gülen Sinene yeleşende ucmak kebek Zor kızıday seni bina Yaratam deyip nazlı deşülerin Ellerine tuyula Soğığında kadı yanlarına Faydam sina parda güngelen Torbaşımını bize biyemlerdir Bir durur seni bit dinsiz bir gülen Yaşigele birge matur yaşik Ömürler birbirine Hürbet yuvalmasın mehbetge Nasip bulgar tigene Soğığında kavat yanlarına Faydam sina parda güngelen Torbaşımını bize biyemlerdir Bir durur seni bit dinsiz bir gülen Soğığında kavat yanlarına Faydam sina parda güngelen
Бик зур рахмат, хөрмәтләр. Бик зур рахмат. Бик зур рахмат, хөрмәтләр, шундый матур җылы алкышларыгыз өчен, шундый җылы кайнар алкышлар белән каршы алганыгыз өчен сезгә чын күңелдән зур рахмат. Әйдәгез әле бергәләп. Эх, гармуннар уйный белсәм дип атала. Моңлы көй сузар идем, яшь чакларны искә алып кичке уен ясарым дип. Сүзләр чыкса карап тормагызсыздар. Күтәрегез дә белә, рәхәтләнеп. Миңа гына карагыз. Әйдәгез бергәләп. Эх, гармуннар уйнай белсәм, моңлы көй сузар идем. Моңсызларга моңлар биреп, бәр җырлап тузар идем. Моңсызларга моңлар биреп, бәр җырлап тузар идем. Эх, гармунлар уйнай белсәм, телләрен басар идем. Яшь шакларда изгә алып, кичке уен ясар идем. Яшь шакларда изгә алып, кичке уен ясар идем. Гармунлар уйнай белсәм, уйнап сыздарар идем. Биючеләрнең табанын уттай кыздырар идем. Биючеләрнең табанын уттай кыздырар идем. Гармунлар уйнай белсәм, сүзне җырлатар идем. Ганы сүзләргә гамнәр биреп, эх, бер еллатар идем. Ганы сүзләргә гамнәр биреп, эх, бер еллатар идем. Gani sizlerge gamlar birip, bir yıllar idim. Gani sizlerge gamlar birip, bir yıllar idim. Ruslan Keramutdinov. Керамуцинов. Руслан Керамутдинов. Рахмат. Ruslan'ı üç tapkır çakırmadın, artık okşa tülemedim elle. Экономист. Yarar ayda Хатын devam. акчасын бермей просто. Sanap durayım sahne Sanap dura. ortunda. Yarar olga taba devam ettik bune. Oyrat eyteli. Finlandiya degeçtin, Finnar degeçtin, senin көз алдыңа нәрсе келіп баса? Ну, біріншіден хоккей, екіншіден мунча. Фин мунчасы, все. Білесің ме, Finnar олар мунча кіріп, хоккей қораудан тыш әлі жырларға да беке қуаты яраталар екен. Караокеларда. Қая избатлап берелі? Гиннислар рекордына кірір үшін Finnar 446 сағат давамында бір тоқтаусыз караоке жырлағандар. Көп ме?
446 сәгать, ягъни 18 тәулек дәвамында алар бер туктаусыз шушы караоке юлларга карап, җырлап рекорд куйганнар. Бу әлегә абсолют рекорд. Молодцы. Безнең концертыбызны дәвам итә Фин кызы дәвам итми. Фин кызы дәвам итми. Шын безнеке татар кызы дәвам итә. Без аны хәзер алкышлар астында чакырып шушы сәхнәбезгә. Каршылыгыз сәхнәдә Чәчкә. Алкышлыйбыз. Ишігіні сен яптың, башқаны сен таптың, мен көтәрмін дейіп ойыладым. Ялғызылық бек яман, тек мен ялғыз қалымам, тұрмышымнан мен әлі тоймадым. Қарғанып язмышқа, буылып сағышқа, мәңгі яшармын деп ялғышыма. Мен сенен күштірек, табармын бірдірек, хисләріме бұдан ябышма. Kituləni bir bağın, canlarını üşüdə, sulqıldı күңілді үпкələn. Artıma, vırılıma, yanıma, ırğılıma, hislər udurli də üdələr. Qarğanıb yazmışqa, buılıp sağışqa, məngə yaşar bu deyip yalğışıma. Min sindən güçlürək, tabarımın birdirək, hislərime budan yapışma. Qarğanıb yazmışqa, buılıp sağışqa, məngə yaşarmın deyip yalğışıma. Min sindən güçlürək, tabarımın birdirək, hislərime budan yapışma. Qabaq qaytasın, janğa ut salasın, yüreğim aşkı şevütəndə. Ir bulup qala bil, məhəbbət bula bil, ütkənin uzanın kütərmə. Qarğanıb yazmışqa, buılıp sağışqa, məngə yaşarmın deyip yalğışıma. Güçlürek, yanımda var direk, hislerime budan yapışma. Qarğanıb yazmışqa, buılıp sağışqa, məngə yaşar bu deyip yalğışıma. Min sindən güçlürek, yanımda var direk, hislerime budan yapışma. Min sindən güçlürek, yanımda var direk, hislerime budan yapışma. Hislerime budan yapışma. Бик зур рәхмәт, хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Инде караоке концерт булгач, әйдәгез әле кушылып бергә җырлап утырыгыз, рәхәтләнеп. Хөрмәтле безнең яраткан ирләребезгә, егетләребезгә багышлап та җырлыйк әле берне. Матурым диеп, кабахатым диеп. Киттек бергәләп. Хоп! Şaqta, qışaqlar min uzattan, isen sağ yürü süyüklüm edip qalam. Seni küttendir üzüm, tərəzdən almay күзім. Сәғат соң сені қайтмайсың қаман. Сені қайда, матурым,
Unuttun min barlığın Sağınmıysın ahırısı seni mine Hem mini hislerge şuma Yalğızım yatam tuğab Yarattam şu üzülüp mini sine Sağınmazsın mı mine Yoksunmazsın mı mine Bir haber de vermeysen nigasın Vakit kanansa yüreğim merni sıza Cennetin turunda uylasam Esin kayda kabahat yürüsün izlep rahat Unutkansın ahırası seni mine Emmin hislerge şumap Yalğızım yatam tuğab Yarattam şu üzülüp mini sine Birgelep jırlıyız dostlar Kızının uyana Sina tatlı Duyulur Vakıtlı şalmağı hisler Sevdiğini süyesin Kötkenimni bilesin Bir baytırsın İsine düşer Esin kayda Unuttun min barlığın Sağınmıysın ahırısı seni mine Hem mini hislerge şumap Yalğızım yatam tuğab Yarattam şu üzülüp min Hayda biz birgelep Esin kayda maturum Unuttun min barlığın Sağınmıysın ahırısı seni mine Hem mini hislerge şumap Yalğızım yatam tuğab Yarattam şu üzülüp min sine Yaratabız şulusuzlu yigitler Yaratabız Sen kayda Yürüsün üzülüp Unutkansın ahırısı sen Ay malatsi Hem mini hislerge Yalğızım yatam Yarattam şu üzülüp min Esin kayda kabahat Yürüsün üzülüp rahat Unutkansın ahırısı seni mine Hem mini hislerge şuma Yalğızım yatam tuğab Yarattam şu üzülüp min sine Цветочек. Шәшке. Рәхмәт дуслар. Рәхәтләнеп авыз тутырып кабахат дип җырлаучы Шәшкә. Шәшке кил тагын бер тапкыр. Әйдә тагын без сине чакырабыз. Шәшкә. Карап торам да, имә. Әйе. Яз җиткәч шәшкә бит, шәшкәнең бөреләре чыга башлаган бит. Синең дә монда шөтәк. Син комментарийсыз калдыра алмыйсың. Ярар, әйдә киттек кигән әшиләргә тукталыйк. Юник матурлык салоны һәм стильле кием бер урында шибәр булу авыр түгел. Моның өчен без барысын да эшлибез. Кил, Курск урамы 27-нче йорт. Алкышлыйбыз, алкышлыйбыз. Татар радиосы милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртә яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. 105 FM яхшы кәеф дулкынында. Шулай ук алкышларыбызны жәлләмик. ТМТV Татар музыкаль телеканалы иң якты, иң сыйфатлы бөтен татар эстрадасын күрсәтүче иң шәп канал ТМТV. МТС, Литай ТВ, Тать Телеком, Билайн ТВ, Ростелеком, Башинформ, Связь, Уфанет, Оникс, Зеленодольск,
Домыру операторларынан сіз әлігі каналны тұташтыра аласыз. Каналны шулай ук mtvdps.online.ru сайты аша онлайн режимда да қарап була. Ул сездә булырга тиеш, һәм сез менә монда алкышлап җибәрсәгез әйбәт була. Шулай ук мәгълүмати партнерларыбызга рәхмәтләребезне белдерик. Нихәл кызый, хатын-кызлар һәм башкалар өчен өр-яңа газета. Һәр йортның үз тишеге, һәр тишекнең үз йорты булырга тиеш. Тишек газетасы иң кызыклы газета. Казан телерадиокомпаниясы шынлап объектив заманча һәм динамик. Нәксин теләгәнчә. Интертат порталы кызыклы хәбәрләр барысы да бер сайтта. Достар, әйдәгез безнең спонсорларыбызга тагын бер тапкыр көчле итеп алкышлыйк. Рәхмәтләребезне белдерәбез. Бәлки алар булмаган булса, бүгенге концерт булмаганда булыр иде. Шулаймы? Шулай. Алар чын мәгънәсендә кайнар алкышларга лаек. Ә хәзер Айрат, беләсеңме кемне чакырабыз? Мин яраткан җырчыны, һәм менә тегендә утырган теге апа яраткан җырчыны. Шакыр. Рөстәм Закиров, каршы алыгыз. Bir yarsın bileni canımlı, bu yarsı davuldan küşlere. Nice yıl yaşap da suyunu, bilmegen iken bit bu yere. Utka sal, suga sal silmini, yüzünde birdirle bir yanale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Utka sal, suga sal silmini, yüzünde birdirle bir yanale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Boşlarım eylesin suyuda, silmini bəxtli itəli. Yanımda kalmazsan kalmasın, yandırın buzda da gidelim. Utka sal, suga sal silmini, yüzünde birdirle bir yanale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Silmini yaşattın, yaşnattın, telemim yarsının kana. Görmesen mi seni dünyadan, yarattı gidesi bulgan mı? Utka sal, suga sal silmini, yüzünde birdirle bir yanale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Utka sal, suga sal silmini, yüzünde birdirle bir yanale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Yüzüme bulmazsan bulmazsın, yanımda yaz bulup kalale. Hayırlı kеш, hürmetli işler yaratışılar. Sizge tanışırlarının birisi болған жырны башқардық. Шағира Илмира Жәлелева сөздеріне yazılған. Көпкіне популяр жырлар авторы Фезер Аби Мұртазиннің «Жанымда яз болып қалалы» есімлі жырын башқардым. Алдағы жырым енді менің ижатым білән 20 еллап таныш болған тамашашыларның көңіліне кіріп қалған жырларының бірісі. Шушы залға бізді яқын етіп, хөрмәт етіп келген әниләребез, әбиләребез хөрмәтенә язылган җыр булыр. Картаймәле әнкәй,
деп исемлене. Автор башкаруучу Ринат Рахматуллин Жаткаги. Şeşellerini de ağarındı dime Uyulaman eken Kartılık turunda Bulunda üsken Şeşekler gibi Şıyılığın eken Senin yanına Qartayım əli, əngəy qartayım əli Sini bitib özünü, yürək şalasa Üttəğim ürlərdi, ayğırım əli Biz gəli, gürləb yaşıdır Şırların bizge şırladı Üstürdük bizini senin ağzınlada Aralıştık biz türlü yaklarga Biz varımızda rahmetlisina Qartayım əli, əngəy qartayım əli Sini bitib özünü, yürək şalasa Üttəğim ürlərdi, ayğırım əli Biz gəli, gürləb yaşıysın dünyada var biten geyler Sakınlarga kirer Üzügen olarına Partaymasınlar Bengige alar Ben geyler bizini Turmuşunun yemin Qartayım əli, əngəy qartayım əli Sini bitib özünü, yürək şalasa Üttəğim ürlərdi, ayğırım əli Biz gəli, gürləb yaşıysın Qartayım əli, əngəy qartayım əli Sini bitib özünü, yürək şalasa Üttəğim ürlərdi, ayğırım əli Biz gəli, gürləb yaşıysın Biz gəli, gürləb yaşıysın
Qартайма әле. Әнкәй, qартаймагыз әле. Әнкәйләр. Рүстәм Закиров. Рүстәм Закиров. Достар, елегі саған бір тақпыр күшілейді балғышлық Рүстәм Закиров. Концертны давам етіп, менә Айрат тәжірибәлі шундай ират буларак әйтәл миңа, пожалуйста. Әгәр дә күршеләрең төнне дә, көндез дә караоке җырлыйлар һәм сиңа комачаулыйлар икән, менә бу чиракта ни эшләргә була? Беләсең, менә алар белән урамда күрешкәч, шулай мактана башларга кирәк. Бер көнне гранаталар, мылтык алдым бит әле дип. Шулай күкрәк киереп, матур гына. Булышамы? Булышадыр дип уйлыйм инде мин. Куркып калырга тиеш барыбер, ким дигәндә. Синең киңәшләреңне тыңлап, ышанып калыйк һәм сәхнәгә әйдәгез әле чираттагы җырчы кызыбызны чакырыйк. Сәхнәдә Илмира Нәгыймова. Жаным белән иргәм, үзең сиздең микән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю шак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердәнбер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз Гашык булам сиңа, Ходай бәхетен күпсенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз берләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердәнбер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөю шакларың, кайнар кочакларың, шыңга очкан татлы хыяллар. Мәхәббәтне сакла, өметләрем акла, гомерлеккә өзелеп сөйгән яр. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердәнбер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен.
Рахмет бик зур. Хәерле кич, исәннәрмесез, хөрмәтле безнең яраткан тамашачыларыбыз. Инде менә Ярчаллы классыннан сезгә бик зур сәламнәр белән килеп җиттек һәм инде кайтасы да бар Алла берсә. Ә инде киләсе җырым сезгә таныш җыр, әйдәгез әле бергәләп миңа кушылып җырлыйбыз. Рамил Асхадуллин ки, Айдар Минхаҗев сүзләре. Буламысың сездән башка яшәп. Яшерәсең күзләреңне Белсәң иде мин бит бәхет юлларына синең белән генә чыктым хыялымда югалтмыйча өметемнең бер тегенедә күз карасы кебек саклыйм күңелемдә буламысың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тулы йөрәгемә бүтән Синнән башка яшәп буламысың, буламысың. Синнән башка яшәп, нигә әле нигә сорамыйсың, сөю белән. Тулы йөрәгемә бүтән берәү, хәзер сөямысың. Синнән башка яшәп буламысың. Син һәр сүзеңнән карашыңнан күргән саен икебезне бергә итеп фәрештәләр аңлыйып каласыман буламысың синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән тулы йөрәгемә бүтән берәү хәзер сөямысың синнән башка яшәп буламысың, буламысың. Синнән башка яшәп, нигә әле нигә сорамыйсың, сөю белән. Тулы йөрәгемә бүтән берәү, хәзер сөямысың. Синнән башка яшәп буламысың, сөю белән. Тулы йөрәгемә бүтән берәү, хәзер сөямысың. Әлбәттә инде без җырчы кешегә сездән тамашачыдан башка яшәп буламысың? Рәхмәт бик зур. Чын күңелдән. Зур рәхмәт. Эльмира Нәгыймова. Рәхмәт. Әйдәгез әле тагын бер тапкыр алкышлыйк Эльмира Нәгыймова. Рәхмәт, Эльмира. Айрат, беләсең, менә монда күпләр кызыксыналар. Шушы җырлауоки концертында Фирдүс Тимаев буламысың дип, шушы җырлауоки тапшыруын бит ТМТV каналында нәкъ менә ул алып бара. Әйт әле миңа. Беләсеңме, бу ничек булды? Теге минем костюмны мәсәлән кытайслар теккән икән, бу кытай кешеләр гел минем янда басып торырга тиеш дигән кебек булды инде бу синең. Тик шулай да син миңа җавап бирмәдең. Белмим, беренчедән Фирдүс Тимаев була дигән хәбәр юк иде. Минемчә, ялгышмасам име. Икенчедән менә киләсе җырчыга күчәргә кирәк. Аның исеме Ф хәрефенә башлана. Кем икән? Филүс Кахиров. Сезнең алкышлар астында. Алкышлыйбыз һәм каршы алабыз.
Kayda sin tavuş bir yaşligim yoldaşı Birgelep ütilgen in tevgi yolbaşı Kayda sin tavuş bir kayda canımını üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım, yalgıştım ahırı Kayda sin tavuş bir kayda canımını üzme ey yarım yoksuna İzlim tabalmayım, izlim tabalmayım Takdirler yırteler, yırakka ilteller Ayıra utsular, ayıra yalkınlar Kayda sin tavuş bir kayda canımını üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım, yalgıştım ahırı Birgelep ütilgen yaşlıkının izleri Tuzanlar kaplagan vakıtlar kaptagan Kayda sin tavuş bir kayda canımını üzme ey yarım yoğalttım Seni yoğalttım yalgıştım ahırı Kayda sin tavuş bir kayda canımını üzme ey yarım yoksuna İzlim tabalmayım, izlim tabalmayım yoksuna İzlim tabalmayım İzlim tabalmayım Kayda sin tavuş bir kayda Rahmet Bekzor Biz birgelep söyleyemiz boşanlar Sağınganda yağmur tamşıları Terrezemme, terrezemme şirtet gitseler Yanlarına bugün şaridim Yanlarına bugün şaridim Ul bittiğini küte diseler Ul bittiğini küte diseler Yanlarına bugün şaridim Yanlarına bugün şaridim Ul bittiğini küte diseler Ul bittiğini küte diseler Sağnularını belki basar idi Selamını, selamını alıp gilseler Kuşlar bulup bugün şaridim Kuşlar bulup bugün şaridim Ul sağıngan küte diseler Ul sağıngan küte diseler Rahmet eyleyin birgelep
Nazlı tanjiler Seni yaşagan Yakka iseler Hey! Allar bilen birge uçar idim Allar bilen birge uçar idim Utuktenden küter iseler Utuktenden küter iseler Allar bilen birge uçar idim Allar bilen birge uçar idim Utuktenden küter iseler Utuktenden küter iseler Ukuptenden küter iseler Ukuptenden küter iseler Ukuptenden küter iseler Rahmet Татарстанның ат казанган артисты Филус Кахиров. Рәхмәт Фирус өчен булган алкышларыгыз өчен хәзер бизнесмен, шоумен, танылган алып баручы Айрат Ильясовка алкышлар. Рәхмәт. Шулай ук алкышларыбызны Алисия Замалиевага да җиткерик. Татар радиосының диджее. Ни өчен дип уйлыйсыз? Хәзерге мизгелләрдә без бер-беребезгә алкышлаттык дип әйтмим. Чөнки концертыбыз кызганыч, ләкин ахырына якынлашты. Рәхмәт, сүзләрен генә белдерәсебез килә сезгә. Рәхмәт килгәнегез өчен, рәхмәт безнең белән җырлашып утырганыгыз өчен, рәхмәт сезгә алкышларыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашып калырбыз сезнең белән. Бүгенге билет бәяләренә чыккан чыгымнарыгыз 10-лата, 100-лата, 1000-лата, миллионлата үзегезгә әйләнеп кайтырга насыйп булсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз, гел матур җырлар тыңлап, караокелар җырлап яшәгез. Пока. Пока.